Сіз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина Алгатова койбір темалар турында кыскача. Шолуда 100 балл жеючылары юқ, физика һәм җәмгыять белеменнән БДИ нәтиҗәләре билгеле. Рухи яктанны һәм үз эшләренә бирелгән шолда сугыш баллары ак халатлы геройлар фотокүргәзмәсе ачылды. Шолуда 100 балл жеючылары юқ, физика һәм җәмгыять белеменнән БДИ нәтиҗәләре билгеле. Исегезгә төшерәбез, имтиханнар 2 июнь көнне узган иде. Физика фәненнән барлыгы 2494 укучы имтихан тапшырган. 29 бала аны бирә алмаган, 9 укучы 100 балл җыйган. Исемлектә Казан, Әлмәт, Яшелүзән, Сарман район укучылары. Җәмгыять белеме буенча 5117 бала бирдәм дәүләт имтиханы тапшырган. 751 бала бирә алмаган. Сынауда минималь 42 балл җыярга кирәк булган, 100 балл бер укучы гына җыйган. Ул да булса Казаннан. Күрсәткечләрен яхшыртырга теләүче укучылар бер предметтан БДИны кабаттан тапшыра ала. Моның өчен физикадан 3 июль, җәмгыять белеменнән 4 июль билгеләнде. Гаризалар укыган мәктәптә 23-24 июньдә кабул ителә. Күрдем, сайладым, кирдем. Бүген Яршолыда югары уку йортларында һәм вузларда кабул итү кампаниясе башланды. Абитуриентлар документларын тапшыра. Аларның күбесе белем бирү учреждениеләрен һәм белгечлекләрен билгеләгән инде. Кичәге укучыларның нинди һөнәр сайлауы турында алдагы минутларда сөйләрбез. Олина Пронин Әлмәт мәктәбендә башлангыч сыйныф укытучысы булып эшли. Шул ук вакытта ул студентта. Бүген ул диплом эшен яклый. Кыз янәдән абитуриент булды. Планирую поступать в магистратуру на общественное государственное управление образованием, чтобы расти в своей сфере, получить возможность занять должность зауча, возможно, в будущем директора. Абитуриентлар Чаллыдан гына түгел, Татарстанның башка шәһәрләреннән дә килгәннәр. Моя дочка хочет поступать на дошкольное образование, хочет идти по стопам мамы. Я уже сама работаю воспитателем в детском саду. Я выбрала специальность изобразительное искусство и технологии. То есть я уже сама с детства сама в творчестве. Я не скажу, что это прям вот какой-то у меня был талант. Там вообще я изначально не хотела рисовать, меня засунули в художку, потому что сестра хотела рисовать, а я как бы за компанию. Вот. А потом это в дальнейшем просто у меня раскрылось. Кайберәүләр көллияттә укырга тели, икенчеләре югары уку йортын сайлый. Чаллы дәүләт педагогика университетында бюджет урыннары узган елгы дәрәҗәдә калган. В этом учебном году у нас более 800 бюджетных мест. Как и в прошлом году, мы сохраняем баланс по нашим направлениям подготовки. Самыми популярными профилями направлений подготовки у нас пользуются иностранный, второй иностранный язык, психология образования, логопедия. Шулай ук яңа юнәлешләрдә бар. Булар дело производства һәм сурдопедагогика. Сурдопедагогикага 15 бюджет урыны каралган. Махсус хәрби операциядә катнашучыларның балалары һәм хәрбиләр ташламалы категорияга карый. Я работаю учителем математики 40 лет в 22-й школе. Я сдаю документы за сына, потому что он сейчас служит и не может сдать документы сам. Ну и выбирает профессию учителя физкультуры и ОБЖ, так как это ему ближе. Кабул итү комиссияләре август азагына кадәр эшләр дип планлаштырыла. Олина Сулейманова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Демобилизацияләнгән хәрбиләргә ярдәм итәргә сугыш хәрәкәтләре ветераны мотор кушаматлы махсус хәрби операциядә катнашучы үз алдында шундый максат куйган. Ул үзе дә алгы сызыкта булган, анда ул игълан ителгән өлешчә мобилизация барышында эләгә. Авыр яраланганчы 1 елга якын хезмәт итә. Аннан соң туган шәһәре Ярчаллыга әйләнеп кайта. Безнең төшерү төркеме сугышчы белән танышты. Ему вручается медаль участника СФО. Күптән көтелгән бүләк мотор кушаматлы махсус хәрби операция катнашучысы аның турында шулай ди. Чаллының күкрәгендә Георгий Тәрәсе һәм Суворов медале тагылган. Аларга сугышчан бурычларның үтәгәне өчен тапшырыла. Алгы сызыкта ират 2022 елдан бирле булган. Повестка пришла, то есть на работу пришли, сходил в военкомат. Все, буквально в сентябре должен в сентябре еще уйти. То есть в сентябре не пошел, получается.
мне это количество хватило уже, пришлось в октябре забрали только. Сугырчы Донец юнәлешендә хезмәт иткән 2023 елда ул яралана. Иптәшләре белән чираттагы хәрби биремне үтәгәннән соң ял итәргә кайтуы була. Шул вакыт дошманның дрон камикадзасы очып килә. Шаулы нәрсә булганын хәтерләми. Уң кулы җитди яралана. Госпитальдә аны ампутацияләргә туры килә. Аннары озак айлар реабилитация уза. Хәзер хәрби хәрәкәтләр ветераны башка хәрби хезмәткәрләргә ярдәм итәргә тели. Шуңа күрә ул Батырлар Татарстан геройлары программасында катнашырга карар кыла. Хотелось бы, конечно, как-то помогать уволенным, либо прибывшим сюда участникам. То есть помогать адаптироваться, помогать, то есть развиваться с документами, разбираться. То есть чтобы была такая именно, пришли и сразу им помогали. Барысы Батырлар Татарстан геройлары программасы фестивалендә махсус хәрби операцияның 1600-дән артык катнашучысы теркәлгән. Ул дәүләт һәм муниципаль идарә системасында, шулай ук башка өлкәләрдә җитәкчеләр әзерләүгә юнәлдерелгән. Июньдә сайлап алуда җиңүчеләр билгеләнер дип планлаштырыла. Ә инде июль аенда махсус эшләнгән белем бирү программасы буенча укулар башланачак. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Яңалыклар. Рухи яктанлык һәм үз эшләренә бирелгән чалда сугыш балалары ак халатлы геройлар фото күргәзмәсе ачылды. Ул балачаклары Бөек Ватан сугышы елларына туры килгән медицина хезмәткәрләренә багышлана. Проектта 9 герой катнашкан. Алар арасында атказанган табиблар, сәламәтлек саклау өлкәсе, КАМАЗ төзелеше отличниклары, хезмәт ветераннары да бар. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Вот здесь я сижу с молодыми студентами СМП. Фотокүргәзмәдә катнашучыларның берсе табиб-педиатр Анира Шихабуддинова. Бөек Ватан сугышы башланганда аңа бары тик 4 яшь була. Мы очень жили трудно, голодали. Это просто невозможно описать. Теперь, если такие люди не вытерпят, но мы как-то вытерпели. Но потом, к концу войны, мне уже было 7 лет. И я уже 1 класс пошла. Ну тогда, как сказать, родители тоже, отец у меня служил. Аклы коралы фотосурәтләрнең үз мәгънәсе бар. Өлкән буын язмышлары организмдагы кан тамырлары кебек яшь буын белән бәйләнгән. Һәр эштә кызыл җеп, мәхәббәт, тәҗрибә, горурлык символы. В районе 20 лет я работала, в Пасском районе. Там специальность начинал я, и хирургом был, и врачом-отоларингологом. До главного врача Апасской СРБ, центральной больницы, а потом уже вот переехали, у меня жена Челнинская. Все было прекрасно, встречали нас, ласкали нас, ну, все добро, которое мы, как бы нам не хватает сейчас уже в этом возрасте, да, мы его вот именно здесь получили. День БСМП, день в моем перинатальном центре. Ак халатлы геройларны төшерү шәһәрнең төрле медицина учреждениеләрендә барган. Күргәзмәдә катнашучылар белән эшләү җиңел булды, ди фотограф. Многие просили в фотошопе убрать морщинки, потому что они привыкли себя видеть вот по-другому, а мы наоборот говорим им то, что даже одна наша участница сказала, что не переживай, то есть морщины – это твои года, твои заслуги, наоборот, ты должна этим всем гордиться. Күргәзмәдә барлыгы 40 эш тәкъдим ителә. Энергетик мәдәният сарайында ак халатлы геройлар белән 27 июльгә кадәр танышырга мөмкин. Шулай ук медицина хезмәткәрләре өчен бәйрәм концерты да оештырылган иде. Мы чествуем ветеранов-первостроителей, но не всегда вспоминаем ветеранов от медицины, которые в неимоверно тяжелейших условиях делали все, чтобы первостроители смогли построить и не только город, но и автомобильный завод. Давайте поблагодарим наших ветеранов и скажем им огромное человеческое спасибо. Медицина хезмәткәрләренә мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырылды. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Тимур Сафронов, Яңалыклар.
Шолы халқын 22 июнь күнні ертеңгі сағат 4-те Ватан-ана мемориалы комплексы янына шақыралары берді. Россия күлем хәтір шәмі акциясы узашақ. 700-ден артық шәм яндырып, қызыл йылдыз һәм помним деп язашақлар. Есіңізге түшірәбіз 22 июнь Бейік Ватан соғышы башланған күн. Соғыш қырында 26 миллион совет хәрбилері батырларша өліп қала. 1 меңнен артық шәһәр, 70 меңнен артық ауыл юк ителә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Все лето в Покабато при бронировании дня рождения скидка 20% на билеты, а также оформление домика, поздравления от ростовой куклы и торт в подарок. Пока лето!